Торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычларны бетерү. Россиянең төзелеш министрлыгында ил халкына шундый тәкъдим белән чыктылар. Ләкин бу коммуналь хезмәтләр өчен җитди сәбәп нәтиҗәсендә түли алмаучыларына файдалана ала. Тулырак алдагы язмада. Сәбәпләр төрле булырга мөмкин. Беренчедән, ташламалардан якын туганнары вафат булган яки стационар шартларда дәваланган кешеләр файдалана ала. Моның өчен алар билгеле бер вакытта фатирда яшәмәүләре, коммуналь хезмәтләрдән файдаланмаулары турында тиешле органнарга белешмә тапшырырга тиеш. Есть люди, кто и месяцами, допустим, не проживает. Без төрле сәбәпләр китергән кешеләр белән очрашабыз. Гражданнар безгә килеп, фатирда яшәмәүләрен яки хастаханәдә дәвалануларын әйтеп мөрәҗәгать итәләр. Фатирларында айлар буена яшәмәгән кешеләр очрый. Бу вакыт эчендә аларның әҗәтләре җыелып тора. Кайберәүләр акчаларын дәвалау өчен даруларга тота. Милек ияләре фатирга коммуналь түләүләрнең бер өлешен генә дә түли ала. Моның өчен идарәче компанияга исәп-хисап саннарын бирергә тиешләр. Илнең төзелеш министрлыгы тәкъдим иткән проектның ничек эшләячәген әлегә төгәл игълан итмәделәр. Ләкин схема бер үк булыр дип фаразлыйлар. Я так понимаю, что нужно... Бу очракта мин аңлыйм. Коммуналь хезмәтләр күрсәтелмәгән расларга кирәк була. Ни өчен милекче бу вакыт эчендә бурычын түли алмаган, вакытында исәп-хисап ясамаган. Булар исәпкә алынырга тиеш. Бурычларны түләүдән тыш министрлык башка ярдәм чараларын да әзерләгән. Авыр хәлдә калучыларга субсидиялар түләүне дәвам итү. Хәзер исә түләнмәгән счетлар булганда бурычлы кешеләрне түләүдән мәхрүм итәләр. Документ проектын хөкүмәткә кирәкле процедуралар тәмамлаганнан соң кертергә планлаштыралар. Озилә Батырханова, Татарстан яңалыклары.